Шайханурға енді настоящий жоңа Мәскеуден қайтқан малай сеңа. Да, давай фотографируйте тек бір. Район башлыгы Разиф Керимов шикәр агрофирмасы комбайнчылары янында аларның хәлләрен белешеп, иң күп икмәк суктыручы егетләргә зәйгәр төшерелгән кепкалар тапшыра. Биредә көзге бодай уңышын җыю тулы көченә бара. Зәй агрофирмасының Аксар авылы янындагы кукуруз басу утырышында тикшерделәр. Белгечләр тарафыннан уңыш яхшы дип бәяләнде. Быелгы һава шартларына карамастан чөгендер культурасы да мул уңышы белән сөендерергә охшаган. Август урталарында тагын бер кат татыл тамырның шикәр күләмен, уңышлылыгын тикшереп, айның 20-ләрендә Зәй аграрийлары чөгендер казуга кирешәчәк ди район башлыгы. Менә карап кына әйткәндә, бүген инде сабагы да бик мощный булып тора, сабагы булгач инде чөгендере дә бар. 400 центнерга якын бүген көндә уже уңышны фаразлыйлар белгечләребез. Яз көне инде приемка пассив вакытында караганда быел бик яхшы булды сходлар. Шытым бик әйбәт булды. 130дан чәчкән икән, 130да чыкты. Урып җыю эшләре белән бергә 15 мең гектарга якын мәйданда туфрак әзерләү эшләре алып барыла. Җир эшкәртүдә куәтле техника иярләүче яшь механизатор Тахир Ачилов та махсус кепкага ия булды. Район башлыгы планга куелып билгеләнгән басу кырлар торышын тикшерде. Андрей Митрофанов иң күп ашлык суктыручы алдынгы комбайнчыларның берсе. Бүгенге көнгә 17 мең центнердан артык икмәк суктыруга ирешкән. Стремиться, конечно, надо больше и больше на молодежь. Но молодежь старается, я стараюсь от них не отставать, вот так получается. Стараться надо, техника лишь бы шла. Район башлыгы һәм авыл хуҗалыгы белгечләре катнашындагы комиссия Зәйнең барлык хуҗалыкларында булып, эш барышы белән танышты. Район кырларында 38 комбайн эшли. Игенчеләр тиздән көзге будайны тәмамлап, арыш һәм борчак культурасын суктыруга кирешәчәк. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.